тирмәкәй, был тирмәдә кем яшәй? Был тирмәдә кем яшәй? Мин, кырсыз каны. Ә һин кем? Мин әрмәнде. Әйдә, бергәләп яшәйек. Ай, ай, ай. Ай, ай. Ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Тирмәкәй. Был тирмәлә кем яшәй? Был тирмәлә кем яшәй? Мин, кырсыз каны. Мин әрмәнде. Ә һин кем? Мин, йөгерек куян. Әйдә, бергәләп яшәйек. Ой, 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 ой. Тирмәкәй. Бұл тирмәлә кем яшәй? Мин, кырсыз каны. Мин әрмәнде. Мин йөгерек куян. Ә һин кем? Мин төлке бикә. Әйдә, бергәләп яшәйек. Рәхмәт. О, тирмәкәй. Был тирмәлә кем яшәй? Мин, кырсыз каны. Мин әрмәнде. Мин йөгерек куян. Ә мин төлке бикә. Ә һин кем? Мин һоро-бүре. Әйдә, ин. Бергәләп яшәрбез. Күңеллерәк булыр. Тирмәкәй. Был тирмәлә кем яшәй? Был тирмәлә кем яшәй? Мин, кырсыз каны. Мин әрмәнде. Мин йөгерек куян. Мин төлке бикә. Ә мин һоро-бүре. Ә һин кем? Ә мин тайыш-табан аяу. Әйдә, бергәләп яшәйек. Ярай, мин тирмә башында яшәрмен. Ә һин безне тапап исмәссеңме? Юк, куркмагыз. Улайһа мин. Әйдәгез, яңы тирмә төзөйек. Әйдәгез!
Һин бүре, бүрәнә ташы, ә һин куян агарт. Тагы ла матуррак, зур, яхшы тирмә төзәячәкбез.